праздник всех земных стихий. Настало время петь и веселиться. Яшелзен районындагы кайынлык рус әкиятләрендәге мөхитне хәтерләтә. Кунакларны милли киемнәрдән каршылалар, һәр тарафта рус халык көйләре яңгырый. Әйлән-бәйлән уйнылар, тәкыя үрәләр. Кыскасы славян бәйрәме Иван Купалыда. Бәйрәмнең төп сәхнәсендә республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан җыелган фольклор ансамбльләр чыгыш ясый. Сәхнәдә чыгыш ясарга килдек, монда бик шәп, яратып. Без татарлар, но килдек монда. Праздник нам очень нравится. Безгә бәйрәм бик тә ошый. Рәхәтләнеп ял итәбез, аралашабыз. Күңел ачу программасын мавыктыргыч итеп төзегәннәр. Иван Купала, ягъни Иван көне, ул славян халык календарындагы төп бәйрәмнәрнең берсе. Бу чараның аерылгысыз әйберләре бар. Чәчәкләр, үләннәр, ут һәм су. Аны иң озын көн һәм иң кыска төндә билгеләп үтәләр. Элек-электән бу көнне җырлап, биеп күңел ачканнар, учак якканнар, киләчәк тормышны юраганнар, әйлән-бәйлән уйнаганнар. Бәйрәм гадәттә су буенда үтә, бу гадәт бүген дә сакланып калган. Салам тутырылган капчыклар белән көйсенә шу баһадирлар көрәше учак өстеннән сикереп чыгу дисәңме, нинди генә йолалар юк монда. Халык сәнгате ярминкәсендә җаның теләгән эшләнмәләрен табырга мөмкин. Славян әкиятләре сәхнәләштерелә торган театралаштырылган мәйданчык та эшли. В чем специфика этих сказок, мы их ставим вместе с гостями. Мы берем гостей, раздаем им реквизит. Бу әкиятләрнең үзенчәлеге шунда, без аларда катнашу өчен килгән кунакларны да җәлеп итәбез. Аларга курчаклар өләшәбез, сүзләрен өйрәтәбез. Сәхнәгә чыгалар да славян әкиятләрендәге төрле геройлар булып уйныйлар. В роль. Мы им как бы подсказываем, говорим, что надо делать. Бәйрәм кунаклары шулай ук сәламәтлек беләзеге үрергә, славян язуын өйрәнергә дә өлгерде. Саламнан курчак та ясыйлар. Татарлар булсак та, без бу бәйрәмгә килдек, балалар да катнаша, башка милләтнең гореф-гадәтләрен белергә тиеш, бергәләп тату яшәргә тиеш. Иван Купала ул җәй һәм кояш бәйрәме генә түгел, бу көнне гашыйклар бер-берсенең хис кичерешләрендә сынап карый, ә инде ялгызлар үз ярларын эзли. У нас есть две яблони загадочные, где можно оставить свой номерочек на бумажной яблоньке. Бездә ике серле алмагач бар. Аларда үзеңнең телефон номерыңны язып калдырырга мөмкин. Аннан соң кем беләндер танышкан очракта инде очрашу оештырырга була. Үзебезнең Татарстанда төрле милләтләр һәм дин яктан да без иркенләп, рәхәтләнеп, рәхмәтле булып, һәр берсенә дә менә шундый бәйгеләр, фестивальләр үткәрәбез. Һәм бүген менә Иван Купала дигәндә безнең инде районнарга чиратка басып, менә мин үткәрим, безгә алып килик дип. Шуңа күрә менә ул бәйге үзенең сыйфатын бирә. Бу бәйрәмнең төп бизәге тәкыя, аңа карап мәхәббәт юраганнар, аны болындагы чәчәкләр һәм үләннәрдән үргәннәр, ул тылсымлы көчкә ия диләр. Мәхәббәт тәкыясын һәркем ясый ала, моның өчен 12 төрле чәчәк кулланганнар. Тәкыя үрелеп беткәч, башка килми, суга ыргытыла. Борынгы юрулар буенча ул су буйлап китә икән, кеше сөйгәнен табачак. Беренче тапкыр электем, бик шатланам, бик куанам, бик кызыксынам, нинди бу бәйрәм, бу славян бәйрәм, милләтләрнең, славян халыкларның бәйрәме, һәм менә шул бәйрәмгә инде кушылып тәкыя кияргә булдым. Табигать кочагындагы күңел ачулар төн уртасына кадәр дәвам итә. Татарстан һәм тирә күрше төбәкләрдән 35 меңгә якын кунак җыелган. Әлеге чара этно төркемнең чыгышы белән төгәлләнде. Бу тамашачылар күңелендә иң истә калган мизгелләрнең берсе. Яшелзен районыннан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы.